Быйыл ауыл хуҗалыгы өчен уңай килгән шартларда республикада терлекчелек продуктларын җитештерү нинди дәрәҗәдә сакланды? Кайсы районнарда алга китеш күзәтелә? Малларга кышкы азык запасы әзерләү, терлекчелек каралтыларын цикләндерү, җиһазлау ничек алып барыла? Татарстан радиосының иртәнге эфиры терлекчелектәге актуаль мәсьәләләргә багышланды. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының терлекчелек буенча урынбасары Ленар Гарипов авылда бизнесны башлап җибәрү һәм уңышлы дәвам итү буенча радио тыңлаучыларны борчыган сорауларга аңлатмалар бирде. Без дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Ленар Наилевич. Хәерле иртәләр. Терлекчелек продуктлары җитештерүдә җәйге чор ничек узып бара? Бүгенге секендә терлекчелектә әйбәт продукция алучылар инде ул. Безнең җәйлектә һәр вакытта да әйтәләр, җәйлек вакытында сөте дә бар, ите дә бар дигән шикелле. Хәзер җәйлек белән кышны аермасы юк бит инде, аның язлыкның кызлыкның да аермасы юк. Современный комплексларда безнең теге монокорм дип әйтәбез инде без. Бүгенгә круглогодичный одинаковый корм. Шул бер төрле азык-төлек ашату бу мөмкинчелек бирә безнең кыш көнендә, җәй көнендә, яз көнендә, кис көнендә бер төрле продуктивность белән алу сөтләрне. Шуңа күрә без теге чыры белән әйтмибез инде, җәендә, кышында бер тигез бөтен җирдә уңышын тигез алырга тырышалар безнең предприятиелар. Бүгенге секендә аерым районнарда менә безнең бүгенгендә бик интенсив эшли торган районнарыбыз Кукмара районнары, Әтнә районнары, Балтач, Саба районнарында, Актаныш районнарында, Мамадыш районнарында бик интенсив зур комплекслар эшли. Монда теге современные яхшы комплексларда сөтне дә җитештерәләр, итне дә җитештерәләр. Буларның себестоимость производства дип әйтәбез бит инде без бүгенгендә җитештергән производствоның бәясе дә әйбәт була, и ул сатылган вакытта да яхшы бәядән халкыбызга да яхшы бәядән сатыла бүгенгендә. Әйбәт бәядән халкыбызга әйбәт бәядән инде. Кышка җитәрлек мал азыгы, фураж әзерләү мөмкинлеге бармы? Быелгысы ел безнең азык-төлек белән былтыргы белән чагыштырганда күпкә әйбәтрәк инде да. Былтыргы безнең зур үзебезгә зур тәҗрибә булды, зур дәрес булды дип әйтәбез инде без үзебезгә. Бүгенгесе елны без күп еллык үләннәрдән генә кармасмейслардан гына бүгенгедә 3 миллион 200 тонна азык берәмлеге җитештереп алдык үзебезгә. Менә моноголитка дип әйтәбез инде, однолетний травалардан печән җитештергәндә 670 мең тонна печән җитештерелде бүгенгедә республикада. Бу безнең үзебезнең республикабызны бер ел ярымлык ашатырга мөмкинчелек бар. Әле басуларыбызда кукурузның уңышлары бик зур, машиналардан да бик дип әйтәбез инде без аны карап киткәндә үзебездә кукурузның да уңышлары 200-250 дән центнер гектарыннан артыграк дибез инде. Шуңа күрә әле буларның киләчәктә дә җыеп алып, үзебезнең базларга туплап салсак, Алла бирсә, Алла теләсә, кышларыбызны да киләсе елларга да зур запас белән чыгарга мөмкинчелегебез бар. Фураж запаслары бүгенге секендә менә уборкаларыбыз бара, уңышларыбыз бер зур, республика үз күләмендә 38 центнер гектарыннан дип әйтәбез без бүгенгендә зур уңышлар белән бүгенгендә республика эшләп килә. Әле аласы уңышларыбыз да бик күп. Шуңа күрә погодаларыбызны Аллаһ тәләбез биреп торсын. Бүгенгендә уңышларыбызны 40 килеш әйбәт рәвештә үзебезнең амбарларга салып куйса, киләчәктә зур уңышлар белән эшләргә мөмкинчелеге зур. Терлекчелек каралтыларын кышка әзерләү һәм җиһазландыруны кайчан тәмамлау бурычы куелды? Круглогодичный комплексларда без инде периодически эшләп киләләр аның. Менә бер өлеше сыерларның чыгып тора, икенче өлешен чист тартып, аларны дезинфекция ясап кертеп торалар инде. Бу круговорот дип әйтәбез инде без аны. Комплекс вакытында алар бер-берсендә шундый эшли, круговорот белән эшлиләр. Җәйләүгә чыгып киткән комплексларда, алар бүгенгендә җәйләүдә, шуңа күрә ул комплексларны механический очистка ясап, дезинфекция эшләп, без авырыннарына дөрес иттереп эшләп кайтарырга кирәк инде. Менә кыры вакытта кайтып калсалар, сентябрь айларының 15-ләре, 20-ләре дип план куябыз инде без аларга. Менә шушы вакытта кырып кайтсалар, кайтып калсалар, сазлык көләкмәсәләр, хайваныбыз да исән-сау булачак, алардан алган бузауларыбыз да исән-сау булачак. Шуңа күрә фермаларыбызны әзерләп бетеп, без уже тупланырга әзер булырга тиеш инде шушы вакытка. Ленар Наилевич, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының терлекчелек буенча урынбасары Ленар Гарипов белән әңгәмә карадыгыз.